Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Сыйдырылышлы һәм уңайлы чаллыга 21 яңа автобус килде. Күптән көтелгән ремонт төгәлләнде. Шамил Усманов урамын тантаналы рәвештә хәрәкәт ачылды. Яңа жылту сезонына этаплап әзерләнү чалда гидравлик сынаулар башланды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшаучы 50 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 6 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25764 очрагы билгеле. Аларның 22478 терелгән, 13 узган тәүлектә. Чаллыда Шамил Усманов урамын төп участогын төзекләндерүне төгәлләделәр. Техника, халыклар дуслыгы һәм Хәсән Туфан проспектлары арасындагы юлдан китте. Урам буенча хәрәкәтне тантаналы рәвештә шәһәр мэре Наил Мәхдиев ачты. Движение объявляется открытым. Шулай итеп, көчле алкышлар астында Чаллы мэры Наил Мәхдиев һәм Дәүләт думасы депутаты Әлфия Кагогина Шамил Усманов урамында хәрәкәтне ачтылар. Юл киңәйтелде, өстәмә рәвештә 1350 яңа парковка урыны барлыкка килде. Юл билгеләре куелды, ясалма тигезсезлекләр һәм тамгалар ясалды. 5 ай бу участокны тәртипкә китерделәр. Элек юл котышкыч хәлдә иде. Шәһәрдәшләр, чокырлар, эшләми торган яктырту баганалары белән бәйле шикаятьләр бик күп иде. Аның каравы, хәзер чалларга үз машиналарының төзеклелеге һәм юл хәрәкәте иминлеге өчен борчылырга урын юк. Замечательно, давно ждали ремонта. Супер. Дорога была очень плохая. Ну, слава богу, починили. Ну, ремонт действительно хороший, дорога была плохая, было мало парковок, сейчас все изменилось. Ну, вроде все хорошо. Юлчыларның эшләре күп иде. Асфальтның өске катламын фрезерлау, юлны киңәйтү, монолит борт ташлау, урнаштыру, яктыртуны монтажлау, якындагы территорияны төзекләндерү. 4600 погонных метров монолитного борткамня было установлено, 57 опор установлено, на которых 120 светильника были смонтированы, 10 дорожных неровностей, 205 дорожных знаков. Шамил Усманов урамында ремонт куркынычсыз һәм сыйфатлы автомобиль юллары милли проекты кысаларында башкарыла. Урамның хәзер зур булмаган бер өлеше генә калды. Аны киләсе елда төзекләндергә планлаштыралар. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Яңа зур заманча Чаллыга Нефас автобуслары кайтты. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев техник майданчыкта булды һәм транспортның уңайлылыгын сынап карады. Исегезгә төшерәбез, күп кеше сыйдырышлы автобуслар шәһәр бюджеты акчасына сатып алынган. Бу максатларга 234 миллион сум бүлеп бирелгән. Какая машина самая хорошая? Знаете? Новые машины самые хорошие. Бу ел көннәрендә түбән идәнле автобусларның яңа партиясы Чаллыга тапшырылды. Исегезгә төшерәбез, аукцион июль аенда ук үткәрелде. Һәм аның җиңүчесе итеп КАМАЗ билгеләнде. Хәзер автобусларны маршрутларга чыгарга әзерлиләр. Нужно время для того, чтобы оформить документы, поставить их на учет. Это займет определенный промежуток времени. Я думаю, что мы, наверное, в течение месяца эти работы проведем. Меньше, чем через месяц, может быть, чуть побольше, чем через месяц. Но в течение месяца все работы будут проведены. Я думаю, наверное, в октябре месяце мы эти автобусы увидим на маршрутах. Автобуслар заманча кондиционер системасы белән җиһазландырылган. Шулай ук алар халыкның аз хәрәкәтләнүче төркемнәрен ташу өчен дә каралган. Независимая передняя подвеска, которая обеспечит плавность хода. Портальный мост ZF-ской. Коробка передач автоматическая, тоже ZF. Двигатель Cummins, имеющий мощность 175 киловатт. Значит, вместимость его составляет 111 пассажиров. Общая вместимость. Сидячих мест сколько? Сидячих мест 29. Моннан тыш Чаллы Мәскәүдән 20 лия салды. Аның унысы әле юлда. Алар бу атнада кайтып җитәчәк. Шулай ук шәһәрдә беренче партияны исәпкә алып 80 Мәскәү лиязы булачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда яңа жылыту сезоны башланыр алдыннан труба үткәргечләренең йомгаклау сынаулары берничә этапта узачак. 6 сентябрьдән 8-нә кадәр һәм гидравлик сынаулар үткәрү вакытында барлык шәһәр объектларында, шул исәптән торак юлларда кайнар су булмаячак. 1, 2, 3, 28, 29, 30 комплекслардагы объектларда, шулай ук 53, 54 торак йортларында кайнар суны туктату соңрак вакытка күчерелә.
Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бәлки киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Күңел тыбы туган як кичләре проекты белән берлектә шәһәр халкы һәм кунаклары өчен беренче тапкыр грандиоз тамаша оештырдылар. Татар җырлары, юмор яратучылар өчен энергетик мәдәният сараенда гадәти булмаган концерт узды. Чорда татар эстрадасының популяр җырчылары да катнашты. Туган як кичләренең концерт программасы Күңел тыбы белән берлектә Чаллыда беренче тапкыр үткәрелә. Бу телевизион концерт программасы анда җырчылар үз хитларын гына башкарып калмыйча, алып баручыларның һәм тамашачыларның сорауларына җаваплар да бирә. Телевидениедә даими күренеп торыр өчен, ротацияларга эләгер өчен ничә килограмм чеби һәм ничә килограмм җиләк сатырга кирәк? Хай җаным Фәнил. Чорда татар эстрадасының популяр җырчылары катнашты. Чаллы тамашачысы ул айручан, үзенчәлекле. Алар бик җылы каршы алалар, алар бик эмоциональ, алар гел әзер аралашуга. Туган як кичләре концерты Күңел тыбы телеканалы ярдәмендә узды. 1 мартта без тест режимында күңел телевидениесен эшләтеп җибәрдек. Һәм дә инде бүгенге көндә без менә шушы телеканалдан бүләккә җыр тапшыруын тамашачыга күрсәтәбез. Әлбәттә инде әлеге телевидение алга таба киләчәктә тулы куәтенә эшләп китәр дигән ышаныч бар. Тиздән чаллылар һәм шәһәр кунаклары үз телевизор экраннарындагы Күңел тыбы каналында үзләрен күрә алачак. Акбалык, Тунец, Чавычи һәм башкалар Улдык һәм Камчатка балыгы ярминкә күргәзмәсе Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын кабат сөендерә. Зур ассортимент арзан бәяләр ярминкә Грин сәүдә үзәгендә эшли. Берничә квадрат метрда Камчатка ярларынан бай ассортимент, мондый байлыкны Чаллыда сирәк очратырга була. Бирдә балыкларны зур сайлап алу мөмкинлеге бар. Мы решили вас порадовать морскими деликатесами, чавычей, царской, всеми любимой. Есть холодного копчения чавыча, слабосоленое, горячего копчения, филе чавыча. Икра очень хорошая, вкусная, крупнозернистая, слабосоленая. Белорыбица в ассортименте, палтус, нерка холодного, горячего. Очень большой выбор, более 35 видов рыб. Сатучылар балыкның сыйфатын гарантиялый, ул организмны аминокислоталарга, йод, магний һәм кальций белән байыта. Бу нәкъ көзге чорда бик кирәк. Чаллыларның күбесе исә әлеге ярминкәнең даими сатып алучылары. Как в первый день бывает, сразу приезжает. Кого сегодня будете угощать? Бабушку свою. Нам вот с ней хватит до следующего приезда. Хочется рыбки, в магазинах ничего нету. Или лед, или разваливается. А здесь просто для души. Вот день рождения ожидается. И как бы подарок, и все. Ассортимент и качество, конечно, хорошие. Я уже беру 4-й раз. Предпочитаю чавычи только. Только чавычи беру. Камчатка деликатесларын 1 сентябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Ярминкә күргәзмә көн сайын Грин сәүдә үзәгендә 1 катта эшли. Әмин сезнең исегезгә төшерәм, коронавируска каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезнең һәм якыннарыбызның саклап эширне туктата алачакбыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Агатин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны. Выставочный центр «Экспокама» с 7 по 12 сентября. С 6 по 11 сентября долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», 1-й этаж.